لله الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الغني عن الشريك والوزير والمقدس عن الضد والند والشبيه والنظير وأشهد أن محمدا عبده ورسوله البشير النذير والداعي إلى الله بإذنه والسراج المنير اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله تعالى ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم Бу аятта Аллаһ Тәгалә әйтә, һәм тиеш түгел иде, тиеш түгел Пәйгамбәргә, саллаллаһу галәйһи вә сәлләмгә һәм иман китерүче бәндәләргә, мөэминнәргә, мөшрикләр өчен, ягъни Аллаһтан башкаларга гыйбадәт кылучылар, Аллаһтан башкаларга табынучылар өчен, Аллаһка тиңдәш кылучылар өчен истигъфар кылу. Ягъни мөэмин мөселман булмаганнарның гөнаһларын гафу итүне сорау тиеш түгел пәйгамбәргә дә һәм мөэминнәргә дә, диде. Хәтта алар, ул мөшрикләр, ул кяферләр иң якын туганнар булса да, инде аңлашылганнан соң, ягъни Коръән икеп, иңеп, Пәйгамбәр җибәрелеп, аларга аңлашылганнан соң, ул мөшрикләрнең, кяферләрнең җәхим, җәһәннәм әһелләреннән икәне. Чөнки Аллаһ Тәгалә пәйгамбәрне җибәрде, саллаллаһу галәйһи вә сәлләм, һәм ачык бәян аңлатучы итеп Коръәнне иңдерде һәм ул Коръәндә аңлатты, Аллаһка иман китергән, туры юлга күнгән бәндәләрдән башкалар, алар шайтан, иблис юлыннан баручылар, Аллаһка каршы чыгучылар. Аллаһ Тәгалә иман китерегез дигәндә дә алар иман китермәделәр. Иман китерүдән баш тарттылар һәм шуның белән кяферләр, алар Аллаһка каршы чыгучылар. Һәм Коръәндә шул аңлатылганнан соң, бәян кылынганнан соң, тиеш түгел, диде Аллаһ Тәгалә мөэминнәргә һәм пәйгамбәргә саллаллаһу галәйһи вә сәлләм үз заманында алар өчен догалар кылу, истигъфар кылу, хәтта алар иң якын кешеләре, туганнары булса да. Ибн Мусәйб үзенең атасыннан риваять кыла, әйтте ди, Ләммә хәдарат Әбә Талибин вафат, дахаля галәйһи Нәби саллаллаһу алейһи вә сәлләм вә гыйндәһу Әбу Җәһлин вә Габдулла ибн Әби Умәйя фәкалә, Әй гам! Кул ла илаһә иллаллаһ кәлимәтән ухаҗу ләкә биһа гыйндаллаһи газзә вә җәллә. Фәкалә Әбу Җәһлин вә Габдуллаһ ибн Әби Умәйя, Йә Әбә Талиб, әтаргабу ган милләти Габдил-Мутталиб? Фәкалә, Әнә галә милләти Габдил-Мутталиб. Фәкалә Нәби саллаллаһу галәйһи вә сәлләм, Ләәстәгъфираннә ләкә мә ләм унһә ганкә. Фәнәзәләт һәзиһил аяту, Иннәкә лә тәһди мән әхбәбтә вәләкинналлаһа яһди мән яшә. Бу хәдистә китерелә, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең абыйсы, атасының бер туганы Әбу Талиб үлем хәленә җиткәндә, аның янына җыелдылар һәм Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлләм аның янына керде, үлем түшәгендә ятканда. Әбу Талиб янында Әбу Җәһел һәм Абдулла ибн Әби Умәйя, ягъни Курайшларның инде мөшрикләрнең башлыкларыннан алар утыралар иде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтте ди үзенең абыйсына, әй гам, әй абыем, ягъни атамның туганы диде. Лә иләһә иллаллаһ дип әйт һәм шушы кәлимә, шушы сүз белән мин Аллаһ каршында синең өчен сүз тотармын, ягъни дәлил итәрмен, диде, сине яклар өчен, диде. Һәм Әбу Җәһел моны ишеткәч, әйтте, Әбу Җәһел һәм Габдулла ибн Әби Умәй икесе дә, Әй Әбу Талиб, син бабаң Габделмутталибның милләтеннән баш тартасыңмыни? дип. Ягъни бу хәдисләрдә һәм шәригатьтә килгәнчә милләт дигән сүз ул дин дигәнне аңлата. Коръәндә дә килә милләти һәм бу хәдисләрдә дә милләт ул дин. Бар ике милләт. Аллаһ Тәгаләнең Дине, милләте, Ибраһим пигамбәр милләте дип килә, чөнки иң беренчеләрдән булып, иң борынгы пигамбәрләрдән булып Ибраһим пигамбәр соңгы халыкларга шушы ислам дине белән килде, Аллаһ Тәгаләнең берлегенә, Аллаһ Тәгаләнең диненә чакырып. Һәм шушы милләт Габделмутталибның милләтеннән, бабаңның милләтеннән баш тартасыңмыни, ягъни бабаңның диненнән баш тартасыңмыни, дип әйттеләр. Һәм шуннан соң инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм абыйсы Абу Талиб әйтте, Мин атам, аның өчен атасы була бит инде, Габделмутталибның милләтендә, ягъни динендә, диде. Милләт, ягъни дин. Мин Габделмутталибның динендә, ягъни мөшрикләр динендә, дип. Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлләм шуннан соң әйтте, Мин барыбер Аллаһ Тәгаләдән синең өчен истигъфар кылырмын, диде. Гөнаһың гафу ителүен теләрмен, сорармын, әгәр Аллаһ Тәгалә теләсә, диде. Аллаһ Тәгалә рөхсәт бирсә, диде. Һәм шуннан соң инде Аллаһ Тәгалә мондый рөхсәтне бирмәде һәм җибәрде түбәндәге аятьне, ди, Син үзең Сөйгән, үзең яраткан, ягъни Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләмнең иң якын кешеләреннән бит инде Абу Талиб, атасы урынына аны ятим килеш караган, тәрбияләгән, ярдәм иткән, саклаган, яклаган мөшрикләрдән ислам дине кергән булса да, ләкин үзе ислам диненә кермәгән. Аллаһ Тәгалә шуңа күрә әйтә, Коръәндә әйткән, иңдергән шушы аятьне, Син үзең сөйгән кешеләрне, иң якын кешеләреңне туры юлга, һидәяткә кертә алмассың, кертмәссең, ләкин Аллаһ Тәгалә үзе туры юлга һидәят биргән, һидәят кылган кеше, ләкин Аллаһ Тәгалә үзе теләгән кешеләрне туры юлга, һидәяткә күндерер, дигән. Ягъни бәндәләрнең иманда, исламда булулары Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән. Һәм хәтта Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлләм дә үзенең иң якын кешеләре дә туры юлга кертә алмаган, һидаяткә күндерә алмаган Аллаһ Тәгаләнең һидаяте булмаса. Шуңа күрә дә пәйгамбәр булып пәйгамбәрләр дә Кешеләрне туры юлга кертә алмый Аллаһ Тәгалә теләсә генә. Шуңа күрә дә кемнәрнең балалары, кемнәрнеңдер ата-аналары, әби-бабалары, ирләре, хатыннары да теләп кенә һидаяткә керә алмый, бәлки мөшрик булып, үлеп китергә, Аллаһ Тәгаләгә көферлек кылган хәлдә, Аллаһ Тәгаләгә каршы чыккан хәлдә Үлеп китәргә мөмкиннәр һәм алар өчен дога кылу, алар өчен сорау Аллаһ Тәгаләдән харам, бу үзе алар өчен сорау, Аллаһ Тәгаләгә каршы чыгу. Аллаһ Тәгалә сорамагыз, алар җәһәннәм, җәхим әһелләре дигән килеш Аллаһ Тәгаләнең шушы хөкеменә каршы чыгып, Аллаһ Тәгаләгә сорау яки ялвару шушы туганнарың өчен, хәтта балаларың, ата-аналарың булса да. Гали радиаллаһу ганһе әйтте, Сәмигъту раҗулән ястәгъфиру ли әбәвәйһи вә һумә мушрикани фәкульту, Әястәгъфиру раҗулу ли әбәвәйһи вә һумә мушрикани? Фәкалә, Әвәләм ястәгъфиру Ибраһиму ли әбиһи? Фәзәкәрту Зәликә линнәби саллаллаһу галәйһи вә сәлләм фәнәзәләт һәзиһил аяту ди. Алда әйтелгән аять турында шулай ук икенче риваятьтә Гали радиаллаһу анһу әйтә, ягъни сәбәбе, ни сәбәпле иңгән бу аять. Мин бер кешене ишеттем ди, үзенең ата-аналарын истигъфар өчен истигъфар кыла иде. Ягъни ата-аналарының гөнаһы гафу ителүен Сорый иде, ди, Аллаһ Тәгаләдән, үлгән ата-аналары өчен. Ә ул, аның ата-аналары мөшрикләр иде, ди. Гали радиаллаһу анһу үзе белгән кеше турында әйтә. Алар мөшрикләр иде, ди. Иманда, исламда булып түгел, инде потларга табынган хәлдә, Аллаһ Тәгаләне танымаган хәлдә үлгәннәр. Һәм мин әйттем аңа, ди, бер кеше, ди, үзенең мөшрик булган ата-анасы өчен истигъфар кыламыни, дога кыламыни, дип Әйттем, ди, сорадым, ди, ул сәхабәдән. Һәм ул кеше әйтте, ди, Ибраһим пәйгамбәр үзенең атасы өчен сораган түгелме соң, истигъфар кылган түгелме, ди, Коръәндә аят, Коръән аятында әйтелгәнчә, Ибраһим пәйгамбәр үзенең атасы өчен, ягъни мөшрик булган атасы өчен истигъфар кылган түгелме соң, дип. Шуннан соң, ди, мин, моны ишеткәч, Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләмгә барып, шушы хәбәрне сөйләгән идем, сораган идем, шуннан соң Аллаһ Тәгалә шушы аятьне иңдерде, ди. Ягъни пәйгамбәргә дә һәм мөэминнәргә дә мөшрикләр өчен, кяферләр өчен дога кылу, истигъфар кылу тиеш түгел, дип. Сөләйман ибн Бурайда үзенең атасыннан риваять кыла, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтте ди, Инни стәэдәнту Рабби фи зиярати кабри умми фәәдинә ли, вәстәэдәнтуху фил истигъфари ләһа фәләм йәэдән ли. Фәмә руия бәкиян әктара мин яуми инде дигән. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте ди, мин сорадым Раббымнан, Аллаһ Тәгаләдән, анамның каберен зиярат кылырга, әниемнең каберенә барырга ди, зиярат кылыр өчен. Һәм Аллаһ Тәгалә Раббым миңа рөхсәт бирде ди. Шуннан соң мин сорадым, аның өчен истигъфар кылырга, ягъни гөнаһларын гафу итүне сорарга, һәм миңа бу тыелды, дигән. Аллаһ Тәгалә тыйган Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмгә әнисе өчен дога кылуны, чөнки ул, алар исламда, иманда булмаганнар, бәлки мөшрикләр булып үлгәннәр. Һәм инде шушы хәдисне китергән сәхабә сөйли, Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлләмне ди, шушы хәдисне, шушы сүзләрне әйткәннән дә артыграк елаган көнен күргәнем булмады, диде. Соңыннан инде аять ингән, вә мә кәнә, Аллаһ Тәгалә аять иңдергән шушы Ибраһим пәйгамбәрнең атасы өчен дога кылу турында, вә мә кәнә истигъфару Ибраһима ли әбиһи илля ган мәүгыйдәтин вәгадәһа ияһу фәләммә тәбәйәнә ләһу әннәһу гадуввун лиллаһи тәбәррәә минһу иннә Ибраһима ләәвваһун хәлим. Ибраһим пәйгамбәрнең үзенең атасы өчен дога кылуы турында Аллаһ Тәгалә иңдергән. Ибраһимның истигъфары атасы өчен, ягъни аның гөнаһын гафу итүне сорау, әйтелгән вәгъдәсе өчен генә булды. Чөнки Ибраһим пәйгамбәр ташлап киткәндә, ул мөшрик халыкларны күченеп киткәндә, атасы өчен, Мин Аллаһтан синең өчен истигъфар кылырмын, бәлки Аллаһ Тәгалә сине гафу итәр, дип вәгъдә иткән булган киткәндә һәм шуның сәбәпле ул аның өчен дога кылган. Ләкин ачыкланганнан соң, аның, ди, атасының Аллаһның дошманы икәнен, икәне, ягъни һәрбер кяфер, монафикъ ул Аллаһның дошманы. Чөнки Аллаһ кушканга каршы чыга. Белә торып, аңлап. Шуннан соң ул аннан ерагайды, ди, атасыннан, ягъни калдырды бу эшен. Ул аннан ваз кичте, ул атасыннан. Һәм Ибраһим йомшак күңелле, буйсынучан, йомшак күңелле, түбәнчелекле иде, дип Аллаһ Тәгалә Әйткән, ягъни үзенең йомшак күңелле, түбәнчелекле булуы аркасында мөшрик булган атасы өчен дә дога кылырга теләгән, ләкин инде аның кяфер булып китүе билгеле булганнан соң, атасының ул догадан, ягъни җәһәннәм әһеле икәне, иманга килмәгәннән соң, үлгәннән соң иманлы түгел икәне билгеле булгач, Ул аннан ваз кичкән, аның өчен дога кылудан баш тарткан, дип Аллаһ Тәгалә аңлаткан, шушы аңламаган кешеләр өчен Ибраһим пәйгамбәрнең атасы өчен дога кылуы, ул вәгъдә иткән булган аның өчен дога кылырга, ләкин үлеп җәһәннәм әһеле икәне билгеле булганнан соң, ул ваз кичкән аннан һәм аның өчен дога кылмаган. Әбу Һурайра радиаллаһу анһу әйткән, Рахималлаһу раҗулән истагфара ли Әби Һурайрата ва ли уммихи. Гыйсма ибн Ваил үзенең атасыннан Ваилдән риваять кылган шушы хәбәрдә Әбу Һурайраны ишеттем ди. Ул әйтте ди, Кем Абу Һурайра өчен һәм аның анасы өчен истигъфар кылса, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булсын ул кешегә, дип әйткән Әбу Һурайра. Һәм шуны ишеткәч, бу Ваил әйткән, Вә ли әбиһи, һәм аның атасы өчен дә, дип әйткәч, Әбу Һурайра әйтте ди, Лә, юк, диде, иннә әби мәтә мөшрикән, юк, минем атам мөшрик булган хәлдә үлде, ди. Әбу Һурайра радиаллаһу анһуның инәсе иманга килгән, исламда үлгән, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә иман китереп, әмма атасы мөшрик хәлдә үлгән булган. Шуңа күрә дә юк дип әйткән Әбу Һурайра. Аллаһ Тәгалә әйтә, менә кайбер кешеләр һаман, ягъни белсәләр дә, аңласалар да яки наданлыклары аркасында үзләренең туганнары, якын кешеләре, балалары, ата-аналары иманда, исламда булмасалар да, кяфер булып үлсәләр дә яки башка диндә булып, гомумән, яки ислам динендә булмыйча, яки совет заманында коммунист булып, атеист булып, дәһри булып, ягъни гомумән, әле ул ислам динендә булмаса, христиан динендә яки насара динендә, яһүд динендә, әле ул Аллаһ Тәгаләне таный, гыйбадәт кылмаса да, ширек кылса да. Әмма бит атеистлар, алар дәһриләр, гомумән, Аллаһ Тәгаләне инкарь итүчеләр. Мөшрикләрдән дә хәлләре яманрак. Мөшрикләрдән дә яманрак булган кешеләр, явызлык, бозыклык җир йөзендә таратучылар. Шулар өчен дога кылырга теләүчеләр яки кылучылар да бар. Ата-анабыз, әби-бабабыз дип. Ләкин Аллаһ Тәгалә әйтә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә әйткән, Истагфир ләһум әү лә тәстәгфир ләһум, ин тәстәгфир ләһум сәбгыйнә марратән фәлән ягъфираллаһу ләһум, зәликә биәннәһум кәфәрү биллаһи вә расулиһ, валлаһу лә яһдил каумәл фасикыйн. Истигъфар кылсаң да алар өчен, истигъфар кылмасаң да, хәтта алар өчен, ягъни пәйгамбәргә әйтә, 70 тапкыр истигъфар кылсаң да, Аллаһ Тәгалә аларны гафу итмәс. Чөнки алар көферлек кылдылар, Аллаһка каршы чыктылар, Аллаһның хак сүзләренә иман китерегез диюенә каршы чыктылар һәм алар Аллаһның илчесенә, расүленә каршы чыктылар. Аллаһ Тәгалә һидаять кылмас, туры юлга күндермәс бозык булган кавемнәрне. Алар бозык, фәсикъ кавемнәр һәм халыклар. Аллаһ Тәгалә аларны туры юлга күндермәс, диде. Ибн Габбас радаллаһу анһу әйтә, Әннә Расулаллаһи саллаллаһу галәйһи вә сәлләмә каль, Ләммә нәзәләт һәзиһил аяту, әсмәгу Рабби кад раххаса ли фиһим, фәваллаһи ләәстәгъфираннә ләһум әксәра мин сәбгыйнә марра, ләгәлләллаһа ән ягъфирә ләһум, фәкаләллаһу тәгалә мин шиддәти гадабиһи галәйһим, сәваун галәйһим әстәгъфәртә ләһум әм ләм тәстәгъфир ләһум лә ягъфираллаһу ләһум инналлаһа лә яһдил каумәл фасикыйн. Ибн Габбас радиаллаһу анһу әйтә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм алда әйтелгән аять, ягъни истигъфар кылсаң да, кылмасаң да, 70 тапкыр кылсаң да, Аллаһ Тәгалә гафу итмәс дигәч, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вә сәлләм инде алайса, ягъни рөхсәттер дип, барыбер истигъфар кылырмын дигәннән соң, Аллаһ Тәгалә инде шушы аятьне иңдерде ди. Бернинди аермасы юк, син аларга истигъфар кылсаң да, истигъфар кылмасаң да, Аллаһ Тәгалә аларны гафу итмәячәк. Хаклыкта Аллаһ Тәгалә Бозык булган, фәсыйк булган кавемнәрне туры юлга күндермәс, диде. Шулай итеп, иманлы кеше, мөэмин кеше, кяфер өчен, мөшрикләр өчен, кяферләр өчен, бигрәк тә атеистлар өчен инде, әйтеп торасы да юк, алар өчен үз ата-анасы, әби-бабасы булса да, баласы, оныгы булса да, Туганы, бер туганы булса да, алар өчен дога кылуны Аллаһ Тәгалә тыйган, чөнки алар җәхим әһелләре, җәһәннәм әһелләре дигән, үлгәннән соң. Әмма үлгәнчегә хәтле исән булсалар, Аллаһ Тәгаләдән Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм бит сорый торган булган, Мөшрикләр өчен, Я Раббым, шуны туры юлга күндерсәң иде, иманга, исламга китерсәң иде, дип, без аларга исән вакытта сорарга тиеш Аллаһ Тәгаләдән. Туры юлга күндерүен, Аллаһ Тәгалә һидаятькә салуын аларның һәм иманда, исламда булуларын һәм иманда, исламда Аллаһ хозурына кайтуларын. Менә шушысы дөрес. Әмма үлгәннән соң алар инде җәһәннәм әһелләре. Алар өчен дога кылу ул Аллаһ Тәгалә әйткән сүзләргә каршы чыгу, Аллаһ Тәгаләгә каршы чыгу, үзе көферлек, үзе зур гөнаһ була. Алла сакласын. Шуның аркасында Аллаһ Тәгалә андый кешенең үзен туры юлдан яздырырга мөмкин. Инде Аллаһ Тәгалә барчаларыбызны да. салып барсын, Аллаһ Тәгалә кушканнарны үтәүчеләрдән, тыйганнардан тыелучылардан булуларыбызны насыйп кылса иде. Һәм дә инде көферлектә йөрүчеләрне шулай ук Аллаһ Тәгалә үзенең рәхмәте белән ничек безгә рәхмәт кылган башка мөэминнәргә, аларны да туры юлга салып, иманда, исламда булып, Аллаһ Тәгалә кушканнарны үтәп, тыйганнардан тыелып, изгелек эшләүчеләр, изгелек таратучылар бозыклыктан тыючылар кылса иде һәм дә инде үзенең рәхмәтләрендә бу дөньяда да, ахирәттә дә ирешүләребезне барчаларыбызга да насыйп кылсын. Гыйбад Аллаһи усыйкум вә нәфси битакваллаһ, инналлаһа мәгалләзинә тәкау вәлләзинә һум мухсинун. Баракаллаһу ли вә ләкум фил Куръанил газыйм, вә нәфәгъна вә ияякум бил аяти вә зикрил хаким, иннәһу һуәс сәмигул галим әл-гафурур рахим, әл-муҗибу дуга вә тубу илаллаһи әйюһәл муъминун.